Келесі ел бриллиантлы булачак. Сәйітгәрі һәм Нәркәз Билдановлар мұнан 59 ел элек таныша. 15 октябрьдә алар бриллиант туйларын билгеләп үтәчәк. 60 ел дәвамында парканатлы булып яшәүнең сере нәрсәдә? 2 кыз һәм 2 ул үстереп, аларны аякка бастырган алар һәм өлкән яшьтә булуга да карамастан, бүген дә зур хуҗалык алып баралар. Районда ярты гасырдан артык гомер кичергән гаиләләр байтак. Бүген Нурлат районы ЗАГС бүлеге шундый гаиләләрне ачыклау өстендә эшли. ЗАГС бүлеге 50 ел һәм аннан күбрәк яшәгән гаиләләр турында мәгълүмат туплый. Шундый гаиләләр турында безгә хәбәр итүегезне сорыйбыз. Үзегез белән язылышу турында таныклыкны һәм гаилә тарихы турында язма алып килсәгез, бик әйбәт булыр иде. Шундый гаиләләрнең берсе Билдановлар. Алар гомерләре буе Кизләү авылында яши. 2 ул һәм 2 кыз үстергәннәр. Мен көпші қызларына кірген едімде хәлвә ашап отыралар. Шушында шықтым да мен теп хәлвә ашайлар. Бізде жоқ едінде. Әтті біздің шушыннан мен әні бекінде хатырымда тұтамын. Қоядыр барып, ызбақана пат етіп қайтып, бір яшы хәлвә алып қайтқан еді. Шушынданың сөзі, қызым мені тойған шошағыз мәгіз хәлвә алып қайттым сізге деп, менің шушы әттерің яшы вақытында ол бетінде қанапат ету ызбаны бек жеңіл болмағандар. Шушындан біздің әтеге аш жермәсінлер, кішіден кейін ешемәсінлер деп алар біздің үшін тұрыштылар күмір бойы. Беген кенге де Аллаға шүкір рахмет жаусын. Балаларыбызға, бізге, балаларыбызға, біздің балалардың балаларына да беген кенге болышып, қадір хөрмәттә җәттәдер. Рәхмәт жаусын аларга менә. Кызларның өлкәне балалар үстергәндә әниләреннән нинди авырлыклар күрергә туры килүе турында сөйләгәндә күз яшьләрен яшерә алмый. Өлкән уллары Әсхат әти әниләренә еш кайта, әмма кунакка түгел, булышырга. Гаиләдә кул кушырып утыру хупланмый. Хуҗалыктагы муллык та уртак хезмәт җимеше. Шулай яшәү Билдановларның канында. Билдановларның бакчалары үзенә күрә бер тынычлану урыны. Биредә алар фикер алышалар, киләчәккә план коралар. Уртак фикер бәхетле тормыш нигезе дип саныйлар алар. Үзебез килгәч, үзебез строить иттек йортны. Шунда шушы нигезгә. Яшмәдек, урамга чыгармадык, чыкмадык урамга. Балалар дип яшәдек инде. Бабай биле ишлек дисәк, бабай риза. Әби дигән ишлек дисәк, әби бабай риза шулай итеп яшәдек инде. Яшь чакларын искә алганда Билдановлар хисләргә бирелә. Үзебезнең Яшәп яшь чакларында уйлыйбыз инде дә. Хәзер инде картайган чакларны уйлыйбыз. Мин трактор җыймын инде ул. Завод карай шунда бер танышып киттек дә. Шулай итеп без инде бергә кушылдык аннан. Әби мине вожать итте, мин аны вожать иттем, шулай итеп гомер иттек инде. 59 ел. Ялларда әлеге өстәл артына балалар да, аныклар да җыела. Табын һәрчак мул. Ит белән бәрәңге, камыр ризыклары, гаилә рецепты белән әзерләнгән кош теле, коймак. Төшке аштан соң намаз. Аллаһу акбар. Әшһәдү ла илаһа иллаллаһ. Намазны да Билдановлар бергә укый. Гаилә башлыгы азан әйтә. Алар бит сугыш чоры балалары. Сугыш чоры балалары бүгенгә күрә аларга бит бөтенесе дә тормышны үтәргә туры килгән. Авырлыгын да, ачлыгын да, ишерек бәрәңге ашап шушы көнгә җиткәннәр. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Бәхетле гаилә серен Хуҗабикә Нәркәз ханым чишә. Балалар дип яшәдек. Балалар өчен тырыштык. Нәрсә булса да балаларны кеше итәргә тырыштык. Беренә берен юл бирсәң тормыш була бара. Беренә берен юл бирергә хәзер шу көнчә. Берен кытырганда, берен әлеге дәбәгә сусса бара тормыш. Менә шулай яшәдек улым. Билдановлар менә шулай көйле гомер кичерә. Балалар каршы ала, аныкларга сөенә, җиләккә йөри, мәтрүшкә җыя. Быел октябрьдә урта гаилә стажлары 60 елга җитәчәк. Димәк, бриллиант туй алда әле.